Татарстан президенты Рустам Миңниханов Россия президентының Идел буй федераль округындағы тулы вәкілі Игорь Комаров Казанда хукук саклау органнары белән киңәшмә уздырдылар. Ул 1 минут тынлык белән башланып китте. Президент хукук саклау органнары хезмәткәрләренең һәм медицина бригадаларының оешкан төстә эшләүләрен билгеләп үтте. Зыян күрүчеләр барлык кирәкле медицина ярдәмен ала. Аларны төрле хастаханәләрдә дәвалыйлар. Балалар Республика клиник хастаханәсе пациентлары янында президент Рустам Миңниханов булды. Балалар хастаханәсе янында зыян күрүчеләрнең туганнары табибларның һәр сүзен көтеп ала. Балаларның гомере өчен борчыла. Фаҗига вакытында ата-аналар белән барысы да элемтәгә керә алмаган. Я сидел спокойно дома, кушал, и сестренка... Мин сеңлемә мәктәп янында хәбәр яздым. Ул чыга алмыйбыз дип җавап язды. Нәрсә булды дигәч, укытучы ишекне бикләп куйды. Куркыныч дип җаваплады. Ярый, аларның сыйныфы исән имин котылды. Укытучылар ата-аналар өчен каһарман. Аларның уялугы нәтиҗәсендә йөзләрчә баланың гомере саклап калынды. Увидела, как вот этот парень шел и кого-то уже застрелил. Она вернулась в школу, побежала в класс, где занимались ее детишки, закрыла дверь и всех в угол, в дальний угол, куда не может дойти стрельба и пули, она их всех заставила сесть и сидеть тихонечко. Когда он уже последний раз звонил, я слышала, я говорю, плачет что ли кто-то? Да, мам, говорит, тут плачет. Фаҗига урынына 4 минуттан соң ул табиблар бригадасы килә. Барлыгы 36 ашыгыч ярдәм машинасы. Зыян күрүчеләрне һәр 20 минут саен китерәләр. Консультацияләргә илнең иң яхшы белгечләре кушыла. Казан мәктәбендә ату нәтиҗәсендә һәлак булучылар саны 9 кешегә җиткән. Корбаннар арасында 7 бала һәм 2 олы кеше бар. Казанга Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының махсус борты килеп төште. Хастаханәдә ашыгыч киңәшмә узды. Решение по транспортировке будет решаться в зависимости от стабильности пациентов. Это требует оценки очень тщательно, поскольку взлет-посадка – это всегда дополнительная нагрузка на сердечно-сосудистую систему с учетом того, что была кровопотеря. Поэтому сейчас произойдет переоценка и финальный список озвучен. В том числе согласуем с родителями. Зыян күрүчеләр белән Татарстан президенты, Россия президентының Идел буй федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле, Россия сәламәтлек саклау министры, мәгариф министры очрашты. Республика балалар клиник хастаханәсенә 18 бала китерелгән, 6-сы авыр хәлдә, 2-сенең хәле бик авыр. 8 бала пуледан тән җәрәхәтләре алган, калганнары бинадан эвакуация вакытында зыян күргән. Тагын 2 олы кеше Республика клиник хастаханәсендә, берсе Җенше шәһәр хастаханәсендә. Барлык медицина учреждениеләрендә заманча җиһазлар бар, кан запаслары җитә.